Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Һичшиксез барча мактау, хәмед һәм сәна галәмнәрнең Раббысы, Хуҗасы, Идарәчесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк һәм Мухәммәд Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе һәм пәйгамбәре. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безләрне бу дөньяга китерде сынау өчен. Һәм әлеге сынауда шушы сынауны үтү юлын дөрес итеп вакытыбызны уздыру рәвешен аңлатыр өчен тормышыбызны ничек файда белән уздырырга тиешле икәнлеген белдерер өчен, ялган белән хаклыкны аерып күрсәтергә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иңдерде үзенең изге китабы Коръәнне. Һәм шушы Коръән китабында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә әһәмиятле булган мәсьәләләрне җитди рәвештә, аңлаешлы итеп җиткерер өчен төрле ысуллар кулланды. Һәм шундый ысулларның берсе ул безгә кадәр булган пәйгамбәрләрнең, халыкларның тормышларында булган хәлләрне безгә сөйләү, безгә җиткерү. Гарәпчәдән бу кыйсса дип атала. Пәйгамбәрләр кыйссалары яки пәйгамбәрләр хикәяләре, ягъни безгә кадәр булган пәйгамбәрләрнең тормыш рәвешләре, анда булган төрле вакыйгаларны Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә үз китабында сөйләп бирде. Ни өчен дигәндә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзе безгә бәян итә Юсуф сүрәсенең соңгы аятендә, Ләкад кана фи касасихим гыйбратун ли улил әлбаб, ма кана хадисан юфтара, валакин тасдикаллази бәйнә ядәйһи, ва тафсила кулли шәйъин ва һудан ва рахматан ликауми юъминун. Аларның кыйссаларында акыл ияләре өчен гыйбрәт бар ди. Ул уйлап чыгарылган сүзләр түгел, ләкин аңа кадәр булган хәбәрләрне раслау, һәрбер нәрсәгә аңлатма һәм иман китергәннәргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булды, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә. Аларның кыйссаларында, ягъни безгә кадәр булган пәйгамбәрләрнең, халыкларның Коръәндә килгән хәбәрләрендә бар гыйбрәт, дәрес акыл ияләренә, уйланучыларга, фикерләүчеләргә. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля үз пәйгамбәренә дә әмер итә Коръәндә һәм әйтә: "Факасусил касаса ләалләһум ятәфәккәрун". Син аларга кыйссалар сөйлә, бәлки алар фикер йөртерләр, уйланырлар, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Димәк, Коръәндә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә бу хикәяләрне, бу кыйссаларны кызык өчен генә түгел, ә без уйлансын, дәрес алсын, гыйбрәт алсын һәм безгә кадәр булган халыкларның хаталарын җибәрмәсеннәр, ә пәйгамбәрләрдән килгән дәресләрне, сабакларны тормышта куллансыннар дип безгә җибәрде. Һәрбер пәйгамбәрнең кыйссасы, Безнең атабыз Адәмнән башлап, Нух пәйгамбәр кыйссасы, Муса пәйгамбәр, Ибраһим пәйгамбәр, Юсуф пәйгамбәр, кайсы гына булмасын, аны без укысак, уйлансак, үзебезгә гыйбрәт ала алачакбыз. Ләкин, әлбәттә, моннан минбардан бөтен кыйссаларны бер юлы сөйләп бетереп булмый. Шуңа күрә дә бүген гомумән менә бу бөтен әйтелгән кыйссалар, пәйгамбәрләр турында хәбәрләрне нинди гыйбрәт, нинди гомуми дәрес берләштерә, шуның турында әйтеп китербез. Иң элек бөтен пәйгамбәрләрнең тарихын, кыйссаларын бик әһәмиятле мәсьәлә берләштерә, ул аларның нинди дингә чакырулары. Кемгә ышануга һәм кемгә гыйбадәт кылуга чакырулары. Нинди дингә чакырды Нух пәйгамбәр? Нинди дингә чакырды Юнус пәйгамбәр? Нинди дингә чакырды Гайсә пәйгамбәр? Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ма арсална мин каблика мин расулин илля нухи илейхи аннаху ла илаһа илля ана фа'будун." Без сиңа кадәр бер генә пәйгамбәрне җибәрмәдек, аңа Лә иләһә илля әнә, ягъни миннән, Аллаһтан башка иләһ юк, миңа табыныгыз дигән сүзләрне өйрәтми җибәрмәдек дип әйтә. Бер генә пәйгамбәрне, бер генә расулны да Аллаһ субханаһу ва тааля җибәрмәде моңа кадәр, ягъни пәйгамбәребезгә кадәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Һәрберсенә Аллаһ Тәгалә бер генә дин өйрәтте. Нинди дин? Ла илаһа иллаллаһ. Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Аллаһка гына табыну тиешле. Ягъни нинди дин? Ислам дине. Әйе, ислам дине ул яңа дин түгел. Ислам дине ул яшь дин түгел, аңа 1500 ел гына түгел, ислам дине ул гомумән кешенең бу дөньяга килүеннән башлап тотырга тиешле, үтәргә тиешле Аллаһ тарафыннан иңдерелгән дин. Чөнки ислам гарәпчәдән Аллаһка буйсыну дип тәрҗемә ителә. Ислам, буйсыну. Ә мөселман кем? Буйсынучы. Кемгә? Аллаһ Тәгаләгә буйсынучы. Шуңа күрә дә беренче пәйгамбәрдән башлап, Адәм галәйһиссәлам һәм пәйгамбәребез Мухаммад белән саллаллаһу алейхи вәсәлләм йомгаклап, һәрбер илче, һәрбер пәйгамбәр, ә пәйгамбәрләр безнең 124 мең була җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм аны безгә хәбәр итте. 124 мең пәйгамбәрнең һәрберсе дә халыкка килеп бер дин бер дин аңлатты. Ла илаһа иллаллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк. Аңа гына буйсынып яшәгез, аның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып гомерегезне, тормышыгызны алып барыгыз ди. Һәм менә шушы пәйгамбәрләр килгәч, халыкны дингә өндәгәч, һәрвакыт халык бүленә иде ике төркемгә. Аларның берәүләре пәйгамбәрләр сүзен хак дип санап, иманга килүчеләр. Пәйгамбәрләрнең кушканнарын үтәп, гөнаһлардан тыелып яшәүчеләр. Мөселман дип әйттек, ягъни Аллаһка буйсынучылар. Ә Икенче төркем, ул каршы чыгучы, иман китермәүче һәм кабул итмәүчеләр. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Коръәндә әйтә, Ва кәзалика җәгальна ликулли нәбийин адуван шаятинал инси вәл җин. Шулай без һәрбер пәйгамбәргә җен яки адәми шайтаннардан дошманнар булдырдык, дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни һәрвакыт пәйгамбәр килгәндә аңа каршы чыгучылар булды. Җеннәр җөмләсеннән аларның беренчесе иблис һәм шулай ук адәми шайтан дип атала, кеше шайтаннар. Шайтан ул нәрсә дигәнне аңлата? Хаклыктан һәм хәерлелектән ерак булучы. Шуңа күрә дә җеннәрдән дә хаклыктан ерак булучы, пәйгамбәрләргә каршы чыгучылар шайтан дип исемләнә. Шулай ук кеше була торып та, әгәр дә ул хаклыкны инкарь итеп, Аллаһ Тәгаләдән килгән динне кабул итмичә каршы чыгучы, бозыклыкка, гөнаһка батучы икән, ул да шайтан дип исемләнә гарәп телендә. Һәм менә шушы бүленү сәбәпле, менә шушы каршылык чыгу сәбәпле һәм шулай ук башка сынаулар белән Аллаһ субханаһу ва тааля сыный иде пәйгамбәрләргә иярүчеләрне. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әлиф ләм мим. Әхәсибән насу әй ютраку әй якулу аманна ва хум ла юфтанун. Ва лакад фатанна аллазина мин каблихим фәләйәгъләмәннә Аллаһу аллазина садаку ва ләйәгъләмәннә аль-казибин. Әлиф ләм мим. Әллә кешеләр уйлыйлармы? Без иман китердек, ышандык дип әйттерләр дә, сынаудан имин калырлар дип. Мин ышандым, мин Аллаһка иман китердем дип әйтер дә кеше шуның белән булды, гомере тыныч, рәхәт булыр дип уйлыйлармы әллә? Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Аларга кадәр булганнарны да без сынадык, һәм Аллаһ һичшиксез ачыклыячак, кемнәр үз диннәрендә тугры булды, ихлас булды, ә кемнәр ялганчы булды, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Димәк, дин юлы, хаклык юлы, җәннәт юлы ул беркайчан да рәхәт, җиңел генә булмаячак. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә сыный. Һәм ни гаҗәеп, ни кадәр кешенең тәкъвалыгы, дин тотуы арта бара, шул кадәр сынау да көчәя бара. Һәм бу рәвештә иң авыр сынаулар без күрәбез пәйгамбәрләргә төшкәнен, аларның тарихларын өйрәнсәк. Һәм кеше ни кадәр менә шушы пәйгамбәрләр тәкъвалыгы дәрәҗәсенә дип әйтик, иман ныклыгы дәрәҗәсенә күтәрелә, шулкадәр аның тормышында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә авыррак сынаулар җибәрә бара. Һәм тарихка карасак, кемнәр бу сынауларны үтте, аларга һәрвакыт хәерле нәтиҗә килде. Алыйк Йосыф пәйгамбәрне. Яшьтән үк коега ташлады бер туган абыйлары, коллыкка сатылды, зиндан, төрмәдә утырып чыкты, ләкин ахыр чиктә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аңа бирде дәрәҗә, аңа бирде мөлкәт, аны туганнары белән берләштерде һәм ул хәерлелек тормышка иреште. Муса пәйгамбәр ничә еллар буе Мисыр, Египет җирлегендә Фиргавеннең золымы астында яшәгәннән соң, күпме авырлыклар кичергәннән соң, ирешәләр вәгъдә ителгән урынга, Аллаһ Тәгаләдән хәерле тормышка. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең туган шәһәре Мәккәдән куып җибә, куып чыгарылганнан соң, аның белән бул, бергә булган сәхабәләр йортларын ташлап китеп, туганнарыннан аерылып, малларын калдырып, Мәдинә шәһәренә мәҗбүри рәвештә күченеп китергә булганнан соң, Аллаһ Субхана ва Тәгалә ахыр чиктә аларга бирә ачу, җиңү һәм алар хәерле тормышка ирешәләр. Һәм бу дөньяда гына түгел, гомумән, сабыр булганнарга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә иң әһәмиятлесе ахирәттә хәерле тормыш әзерләде. Ар-Рад сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәлләзина сабару бтигаа вәҗһи раббихим ва акамус-салата ва анфаку мимма разакнахум сирран ва аланиях ва ядрауна бил хасанати-ссәйиәһ Улаика ләһум укубад-дар. Ә шулар кемнәр булды сабыр? Сабыр иттеләр. Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп, авырлыклар килгәндә, сынаулар килгәндә, төрле яктан авыру, чир булсынмы, дин тотканда булсынмы, төрле ләззәт, фетнә тирә-юньдә булганда ул сабыр булды, динен саклады, бер генә максат, Аллаһ ризалыгын өмет итеп, Шулай ук торгыздылар намазларын, Без биргән малдан чыгардылар садакаларын һәм килгән явызлыкка җавап кайтардылар изгелек белән, аларга әзерләп куелды хәерле соңгы яшәү урыны, ди. Нинди соңгы яшәү урыны? Җәннәти җәннәту адни ядхулунаһа ва ман салаха мин абаихим ва азваҗихим ва зурриятихим. Ул мәңгелек җәннәт бакчалары. Алар анда бергә булырлар үз әти-әниләре белән, үз балалары белән, үз тормыш иптәшләре белән. Кайсылары шулай ук тугры булдылар, иманлы булдылар. Вәл мәләикәту ядхулуна алейһим мин кулли баб. Һәм алар янына кереш, керерләр фәрештәләр бөтен төрле урыннан, ишекләрдән, җәннәтнең капкаларыннан, һәм әйтерләр бу фәрештәләр боларга: Сәламун алейкум бима сабартум. Фәни'мә укабаддар. Сәлам сезгә, иминлек сезгә, тынычлык сезгә бүген сабыр булганыгыз сәбәпле, ди. Нинди гүзәл һәм нинди күркәм бу яшәү урыны, ягъни җәннәт бакчалары. Менә шушы берләштерә безнең пәйгамбәрләр тарихының кыйссаларын дип әйтик. Пәйгамбәрләр килә иде хаклыкка өндәргә, Аллаһның диненә чакыралар иде. Һәм шушы дин юлында йөргәндә, дин юлында тырышлык куйганда, кешеләрне хаклыкка, хәерлелеккә чакырганда, алар күрәләр иде төрле сынаулар, авырлыклар төрле яктан. Шуның белән Аллаһ Тәгалә ачыклый иде, кемнәр чыннан да ихлас, кемнәр чыннан да Аллаһ ризалыгын өмет итә, дин өчен кайгыра, ә кемнәр ялганчы, кемнәр ихлас түгел. Һәм ахыр чиктә менә шушы сабыр булганнарга, тырышлык куйганнарга Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бирә иде бу дөньяда хәерлелек һәм ахирәттә мәңгелек иминлек һәм тынычлык җәннәт бакчаларында. Һәм бу безгә, һәрберебезгә үз тормышында булган гыйбрәт һәм хикмәт, җәмәгать. Акулу каули һаза ва астагфируллаһал азимал җәлил ли ва ләкум ва лисаирил муслимин фастагфируһу иннаһу хувал гафурur рахим. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу